булса да дуслар, ни булса да таяныр иңнәр һәм сыеныр. Язсын да язсын. Ап-ак битләр синең иҗатыңны көтә. Бары тик каләмеңне карага манып ал да, әйдә, яз әле. Синең шигырьләреңдә безнең язмыш. Безнең халык көчле халык ул. Көчле милләт татар дөньясы. Аның бик шагыйре Тукае бар. Тукайлы халыкның балалары без. Без Тукай оныклары. Резидә ханым, сезне чакырам. Без Тукайлы татар балалары. Ә сез Альфредлы Вольнистан балалары. Аллага шөкер, ул безнең Тукаебыз, шундый матур шигырьләрне язучы, безнең авылыбызның, Вольнистаныбызның данын күтәрүче, ул безнең булган, уңган матур шигырьләрне язучы Альфредыбыз. Әйдәгез әле, каты иттереп кул чабыгыз әле. Аллаһның рәхмәте яусын. Уңышлар сиңа. Альфред, бу җырны син белмисең, бу сиңа сюрприз. Әйе, тагын бер җырына яздырмыйча булмый бит бу шигырьгә. Прям вот менә миңа инде китергән дә куйган. Прямо каплаган да куйган. Нәкъ минем тормышыма килгән шигырь бу. Бик зур рәхмәт, Альфред. Аңладыңмы нинди җыр икәнне? Әйдә, ачып карыйк әле хәзер бергәләп. Әйдә, җырлатыйк әле Резидә ханымны. Киттек. Башлыйбыз. Яшәргәме өстәп тормышыма, сиңа әйтелгән юлларым, башка берәү Резидә Хөсәенова, Альфред Фәсхетдинов, Сәйдәш Хәсәнҗанов иҗат иткән җыр бу. Сәйдәш белән телефон аша аралашабыз. Җырларны яздырам да Әлфриткә җибәрә. Соң инде мәдәм Әлфриткә җибәреп торма инде бөтен җырларны. Анарга әзрәк кенә сюрприз булсын әле дим. Менә шулай яз әле син, Әлфрид, шундый матур шигырьләрне яз әле. Без аны Алла бирсә җырга салырбыз, бөтен республикабызга матур артистларга бирербез. Без инде болай гына җырлап бирүчеләр. Матур артистларга, көчле артистларга бирербез Алла бирсә. Уңышлар сезгә. Сезгә дә Аллаһның рәхмәте яусын. Менә Әлфридне, безнең якташыбызны, авылдашыбызны шулай ылылап, безнең Тукаебыз дип әйтәм. Аны ылылап килүегез өчен Аллаһның рәхмәте яусын. Уңышлар телибез. Яз әле син, яз, матур шигырьләреңне яз. Рәхмәт бик зур. Менә шушы гөлләр кебек чәчкә атуыңны телибез. Шулай бәхетле тормышлар кичереп, и бәрәкә генә күчтәнәч менә сезгә име. Сезгә Алланың рәхмәте. Иҗат уңышлары Резидә апа. Амин, Ходаем. Амин. Алланың рәхмәте. Менә чыннан да Изге теләкләрем белән. Алланың рәхмәте. Резидә ханым подарокны гына алыгыз әле. Резидә ханымга да тагын бер сорау бирәсе килә. Бу тормышта үзен тапкан, үз юлын булдырган һәм менә үз юлыннан мин кем дип үзе генә атлап бармыйча, шушы юлны ачып, әйдәгез әле, авылдашларым, якташларым, түргә сез рәхим итегез дип, авылдашларына түрне бирүче ханымсыз. Менә үзегез спонсор буларак та шушы кичәне матур иттереп оештыруга бик зур көч куйдыгыз, тырыштыгыз, район мәдәнияте йорты белән дә, район хакимияте белән дә күп мәсьәләшүләр алып бардыгыз, Казаннан да кунаклар чакырдыгыз. Һәм инде сез булган җиргә без дә эләкмичә калмыйбыз, бик зур рәхмәт. Үз авылының халкы белән горурлана белүче, үз авылдашларыннан көнләшмәүче, аларны яратучы кешеләр алар кемнәр? Алар бары тик чиста күңелле кешеләр генә булдыралар. Онытмагыз шуны, чиста күңелле кешеләр генә менә шулай бер-берсен ярата алалар. Чиста күңелле кешеләр генә менә шундый матур иҗат итә беләләр. Чиста күңелле кешеләр генә шундый җырларны башкара алалар. Шулай булгач, Резидә ханым, әле Вольнистанның тагын бик матур талантлары сезнең ярдәм белән зур юлларга чыгарлар. Мин моңа ышанам. Шулай бит? Булыр Алла бирсә, Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә исәнлек, саулык бирсен. Исән сау булыйк. Менә бу авыруларны үткәреп җибәрик. Бар да әйбәт булыр Алла бирсә. Без инде тырышырбыз. Әлфрид языр, Алла бирсә, Алла бирсә. Без тырышырбыз. Сез инде динә һәр вакытта да шулай, менә һәр вакытта да матур иттереп, бөтен мероприятиеләрне шундый авыл халкын сөендереп алып барасыз. Аннары соң мин инде үзебезнең район башлыгы Ранис Рафис улына Тәтү апа тагын нәрсә придумать иттең инде дип берәр нәрсә әйтә башласам. Менә күңелле бит, күңелле бит. Күрсәтергә кирәк үзебезнең кешеләребезне. Мәдәм Ранис бик әйбәт. Да, Тәтү апа молодцы, молодцы. Бөтен әйбер булыр, нәрсә сорыйсың, шуны эшләрбез ди. Әле Аллага шөкер, аларга да уңышлар, исән сау булсын. Һәм инде мин рәхмәтемне әйтәсем килә безнең, мин безнең Ринат Җәүдәт улын, ул мин анарга министр культуры дип әйтәм, действительно, ул безнең бу районыбызның министр культурасы. Ринат, чык әле монда. Күрсәтегез инде үзегезне, Ринат Җәүдәтович. Менә шуны Ринат Ринат Җәүдәтович. Әйе, ул инде һәр вакыт шулай матур иттереп, һәрбер нәрсәне без телефон аша гына сөйләшәбез. Алланың рәхмәте яусын, уңышлар сезгә, бер вакытта да битараф калмыйсыз. Һәм инде мин үзебезнең авылыбызның егете Камалетдинов безнеке Гакилгә рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәр вакытта да менә шулай килеп басып, башыннан ахырына кадәр аягүрә басып, һәм инде бөтен килә алмаган кешеләргә бөтен районыбызга күрсәтеп торучы безнең телевидение, Байрак газетасы. Гакил, сезгә Алланың рәхмәте яусын. Һәм инде бу артистларына Рөстәм кил әле, матур иттереп, шундый матур. Менә Рөстәмнең сезгә тавышы ошыймы? Тавышы да, үзе дә ошыйдыр әле. Әйеме, кызлар ошыймы? Конечно. Әйе. Менә Рөстәм, сезгә дә уңышлар телим. Алланың рәхмәте яусын. Исән сау шулай күп әле мероприятиеләрне безнең шулай Гөлнистан клубында үткәрергә булсын. Бүген абый кайтты да. Кара әле, ди, Вольнистанда тагын бәйрәм, ди. Мин Држанойда ничә ел йөрим, кеше дә килгәне юк, концерт та куймыйлар, ди. Абый мондамы әле ул үзе? Вот. Концерт та куймыйлар, ди. Монда һаман концерт, ди. Әйдә берсәк Држанойга да барыгыз әле, ди. Мәтәм барырбыз, абый. Вот, шулай. Шуңа күрә Вольнистаннар, Аллага шөкер, концертны куеп, менә бу егетләрне күрсәтеп торабыз. Рафаилгә Алланың рәхмәте яусын. Һәм инде менә Миләүшә белән клуб хезмәткәрләренә һәрберсенә дә Алланың изге рәхмәте яусын. Без бит инде телефоннан гына әйтәбез, алар менә бөтен нәрсәне әзерләп, ишек төбеннән матур иттереп киенеп, матур иттереп каршы алалар. Аларга авыр эшләрендә уңышлар телибез, исән-сау эшләгез һәрберегезгә дә. Бөтенегезгә, кызлар, яме. Сез э, менә бүгенгесе көндә үз урыныгызда настоящий хозяйкалар дип әйтәм. Мин теге юлда шулай дип әйтеп киттем. Чын сез хуҗабикәләр монда. Бик зур рәхмәт. Бер горурлык, Резидә ханым, менә бүген кечкенә генә балалар чыктылар да, китаплардагы шагыйрь абыйлары, шагыйрә апаларының шигырьләрен эзләмичә, үзләренең Альфред абыйларының шигырьләрен сөйләделәр. Бу күздән яшь чыгара торган үтә дә дулкынландыргыч мизгелләр. Үз авылыңның шагыйрен, аның шигырьләрен өйрәнеп үсүче балаларга, аларның укытучыларына зур рәхмәтебезне җиткерик шул ук вакытта. Зур рәхмәт. Һәрберегезгә дә килеп, шулай утыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әлфрид, иң беренче бу чәчәкне мин монда чыгарып куйган идем. Бу чәчәкләр миннән сезгә монысы. Э, менә шулай бирим әле. Чәчәкләргә күмелгән шагыйрь. Менә Резеда ханым чыннан да инде быел гына да өченче тапкыр менә шулай матур иттереп очрашабыз. Гомер бик кыска бит ул. Кешегә гомерләр бирелә. Күп түгел, бары тик бер генә. Ә кем белә, иртәгесен кем бар, кем юк. Ә бер очрашу үзе бер гомер. Шулай булгач, менә шундый очрашуларны оештырганыгыз өчен, бергәләшеп менә шулай кич утыртырганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсе килә сезгә. Күпме борчулар онытыла, дөнья мәшәкатьләреннән арынып торасың. Шулай булгач, кешеләргә шатлык бүләк итүче хөрмәтле Резидә ханым, Альфред әфәнде һәм сезләргә зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Инде хәзер сүз биргәнчә тагын мин юморга борам инде. Дина апа тагын мине әрли инде аннары сәхнә артына кергәч. Менә э, республиканың мәдәният министры бар. Районыбызныкы Әйттеләр кем икәнен. Вольнистан авылының да үз мәдәният министрлары бар бит. Менә алар икәүләшеп Менә, молодец, исемне дә бирде, вазифаны да бирде. Зарплатаны да бирсәң, бик шәп була инде ул, Рөстәм. Так что министр зарплатасы көтеп тор, яме. Менә шулай, менә шулай. Әйе, хәзер инде сүзне хуҗаның, шагыйрьнең, Альфредның үзенә бирәбез. Рәхмәт, кадерле авылдашларым. Менә шушы чәчкәләрне мин менә шушы матур ханыбыз Динәгә тапшырам менә. Шушы чәчкәләрдәй матур итеп чәчкә атсын тормышыгыз Рафаил абый белән. Бәхетле тормышлар сезгә. Алланың рәхмәте яусын. Бик зур рәхмәт сезгә. Алланың рәхмәте. Кул чаба торыгыз. Кадерле авылдашларым, менә нинди матур кичә оештырганнар. Шушы туып үскән авылыбызның якты мәдәният йортына минем иҗатымны барлап хөрмәт итеп килүегез өчен сезгә, тамашачым, ихлас йөрәктән рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Шушы иҗат кичәсен оештыручы барлык районыбыз җитәкчеләренә, районыбызның мәдәният йорты җитәкчеләренә, хезмәткәрләренә һәм дә беренчедән булып үзенең ярдәм кулын сузып әйдәп баручы Татарстаныбызда күпләргә таныш булган сүнмәс йолдызыбыз Резидә апабыз Хөсәеновага. Шушы кичәне оештыруга үзенең ихлас өлешен керткән җырчы-композиторларыбыз Ленар Салиховка, Сәйдәш, э, Сәйдәш Хасанзяновка, авылыбыз җитәкчеләренә, мәдәният йорты җитәкчеләренә, барча тамашачыма Ходайның олы рәхмәтен җиткерәм һәм сезнең алда баш иям. Алланың рәхмәте сезгә. Шушы ак майларда иҗатыма, ягъни шигырьләр яза башлавыма 15 ел, мөхтәрәм тамашачым. Һәм Язмыш бүләге исемле алтынчы шигырьләр җыентыгы китабым басылып чыкты. Үзем бүгенге көндә Әлмәт шәһәрендә яшәсәм дә, мин күңелем белән туган авылым Гөлнистанда, Буа якларында. Иҗатымның чыганагы да туган ягыма бәйле дип саныйм. Шигырьләрем дөньядагы яшәеш турында уйланулар, туган җиргә, әткәй-әнкәйләргә, туганнарга, дусларга, сөйгән ярларга булган ылы мәхәббәт хисләрен чагылдыралар. Шул ук кешелеклелек, дан, әхлак, табигать темаларына да язылган шигырьләр дә шактый күп төрләнеп бирелгән. Моннан тыш, җыр өчен иҗат ителгән һәм җырлар өчен язылган шигырьләр, бәетләр дә аз түгел китапларымда. Нечкә күңелле укучым, шушы залда утыручы тамашачым, күп шигырьләрнең кеше күңеленнән ихласлык бөреләре шытып чыгу ниятеннән язылганлыгын тиз арада аңларсыз дигән өметтә калам. Иҗатымда, иҗатыма килгәндә, шигырьләрем үзебез халкыбыз сыман гади, тормышчан күренешләргә һәм кичерешләргә ия. Гадилеккә, гаделлеккә биеклек бирергә тырышам. Ихлас теләк белән иҗат ителгән шигырь юлларын белән хәзерге болганчык заманда кемнеңдер күңелендә сүнеп барган өмет чаткыларын кабаттан уятып яндыра алсам, бик шат булыр идем. Бүген Әлмәт шәһәрендә яшәсәм дә, хыялымда, чынлыкта һәрвакыт туган ягым Буа районы Гөлнистан авылына кайтып йөрим. Язмышымның хәтәрен күргән бәләкәй генә авылым шундый якын. Туып үскән авылым ул минем тынгысыз җанымның Мәккәсе һәм кыйбласы дип әйтсәм дә ялгыш булмас дип уйлыйм. Үземне бәхетле дип саныйм. Күңелнең ярсуы, яратасы килү, янып киюләр, болар барысы да минем өчен иң кирәкле тойгыларым. Гомер буйлап барганда төрле тормыш авырлыкларын күргән. Бу йөрәк бер дә үкенми, шөкрана итә. Ходайның рәхмәтенә юлыккан җан киләчәккә сүнмәс өмет белән яши һәм чиксез иҗат дәрьясында гизеп, сезгә тормышыгызда илаһи көч, рухи байлык, яшәү дәрте өстәр дигән өметтә калам. Менә шундый ни Әлмәт турында әйтеп киткәндә инде Әлмәтебез Әлмәт Әлмәт язучылар оешмасы ул Татарстан язучылар берлегенең бер бүлеге. Нефть төбәгендә ялкынланып иҗат итү, иҗат җимешләреңне халыкка тәкъдим итү, укучыларың белән очрашу, аралашу өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Каләмдәшләребезнең иҗат кичәләре нефтьчеләр тарафыннан төзекләндерелгән күркәм бинада, Әлмәт драм театрында уза. Әлеге сәнгать йортында оешманың заманча җиһазландырылган күркәм бүлмәсе бар һәм шушы оешмада Саҗидә Сөләйманова исемендәге йөреткән Кызыл каурыйлар әдәби берләшмәсе эшләп килә. Мин үзем дә шушы әдәби берләшмәнең актив әгъзасы булып саналам. Иҗатыма тәҗрибә туплыйм, төрле әдәби очрашуларда, чараларда булырга тырышам. Без үзебезнең олуг әдипләр, галимнәр белән дә, бүген яшәп иҗат итүче күренекле әһелләр белән дә горурлана алабыз. Бу киләчәктә дә шулай булыр. Безнең әдипләребез чын мәгънәсендә халыкка хезмәт итә. Легендар әдипләр Гариф Ахунов, Гамил Афзал, Равил Файзуллин, Саҗидә Сөләйманова, Разим Валиуллин, Нур Әхмәдиев, Клара Булатова, Данил Салихов, Минзифа Әхмәтшина һәм Зәлидә Зарипова һәм башка бик күп шагыйрь-шагыйрәләрне әйтеп китергә була. 2006 елдан бирле Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби премия бирелеп барыла. Татнефть берләшмәсенең Рухият яңарышы фонды күрсәткән ярдәм белән Әлмәт төбәге һәм гомумән Татарстан язучыларының бер китаплары чыгып тора. Балалар, э, болар барысы да язучыларыбызга карата хәер, хаклы мәхәббәт э, мөнәсәбәтле мөнәсәбәтне мөнәсәбәте билгесе. Алар яңадан-яңа әсәрләр иҗат итүгә рухландыручы стимул. Без моның өчен нефтьчеләребезгә зур рәхмәтле. Менә шундый э, э, темаларны укып киттем, рәхмәт. авылдашларым. Мең рәхмәт сезгә шушы кичәгә якын итеп килүегез өчен, зурлаганың өчен. Аллаһның олы рәхмәте яусын. Шулай аралашып яшик, бергә булыйк. Алланың рәхмәте сезгә барыгызга да, барыгызга да. Зур рәхмәт. Ну, китапта гына бит инде минем, монда юк та. Китапны алса бирсәгез берәргез. Әлбәттә, алып кереп бирербез китапны да инде. Әйе, китапны алып кергән. Ә менә монда биредә бар икән, әйдәгез, хәзер Әлмәт турындагы шигырьләрегезне дә бергәләп укып узырбыз инде. Әлбәттә, бүгенге матур очрашу, матур җыр белән төгәлләп тулыландырып, мин бая да әйткән идем, мин нигәдер тәрәз төбендәге яраннарга ошатам дип. Яран гөл кебек матур сылу Резидәбезне кабаттан да чакырыйк. Әйдә, очар идем, матур идем. Бергәләп канатлап очыйк әле.